Arkadaşlar, indi hürmetli katlaşıcılarımız, şın көңілімден, өзімнің исімден, сінің исімден қатнашушыларымызға зор рахметімді айтасым келе. Әлбәттә инде мынау спектакль бик катлаулы, бик авыр әйбер айнданы. Менә куаныч шулай. Катнашучыларыбыз да шушыннан, язучыларыбыз да шушыннан. Инде бу бик матур күренеш, һәм инде Аллаһ бирсә, киләчәктә дә шулай итеп яңа спектакльләр белән чыгыш ясарга насыйп булсын иде. Инде әлбәттә монда Гөлсин апа, сезгә дә сүз бирергә кирәктер. Миңа калсам, сезне сәхнәбездә көтик. Бүген без Г.Зәкиеваны якташыбыз, журналист, драматург Г.Зәкиеваны сәхнәгә чакырабыз. Һәм бездәге бүген сюрприз. Безнең кунакта төп рольне, виновница торжества, төп роль Гайша Якупова. Гайша апа Якупова. Кишердіңіз Гайша апа, біз ойнағанда. Шуны әйтіп кете аласыз мекен? Хөрмәтле тамашачылар. Біз Йөрәк белән чынлап та ике ул бер кыз үстердек. Чынлап та бер улым фаҗигале үлем белән үлде. Икенчесе хәбәрсез югалды. Ул инде монда отпускага кайтып китте хатыны белән. Чынлап та киленем татар түгел. Чынлап та алар Арчага кайтып, Арчаны бик яратып киттеләр. Арчаның бөтен халкын яратып киттеләр. Алла бирсә, әни яшәргә синең янга кайтабыз, Арчага кайтабыз дип киттеләр. Кызым Арча килене. Ике ул үстердек, берсе үлде, берсе югалды. Шул елларның җәрәхәте булып, йөрәкләрдә кайнар эз калды. Мин Г.Зәкиевага шушының гына кадәр бер шимитем укып каралы дип язма биргән идем. Ул аңардан шушының кадәр матур пьеса язып чыгарган. Әгәр бөтен язганымны аның кулына тоттырган булсам, шушының кадәр роман язып, 3-4 пьеса язган булар иде мөгаен дип уйлап утырдым. Рәхмәт аңарга. Шул кадәр бай талантларга Арча. Шул кадәр матур итеп уйнадылар артистлар. От казанган артистлар кебек итеп уйнадылар. Күңелем булып, һәр кайсына югары бәя биреп, рәхәтләнеп карап утырдым. Рәхмәт Гөлсинә. Алда да сиңа уңышлар теләп калам. Рәхмәт Арча халкы. Улымның киленем белән бергә шушында яшәргә кайтканын көтеп калам. Шабат, бик рәхмәт килүегез өчен. Гөлсинә Вазиховна, инде сезгә дә бер сүз әйтеп китегән. Сез язган пьесаны җиренә җиткезеп уйналдык микән соң? Бер-ике сүз әйтеп китегез. Гайша апа белән без беренче булып сәхнә очраштырды безне. Әгәр дә караган булсагыз, саташу спектаклендә уйнадык бергәләп. Гайша апа сөйләшергә ярата. Мин дә кимем куймыйм, шулай сөйләшеп, аралашып киттек һәм ул миңа үзе турында сөйләде. Аның язмышы мине тетрәндерде. Бу Арчадагы барлык ирләрне елатып,
Йылы икән, йылы ерләр турында да сүз бара. Уңыш казанганнан соң ничектер кызып китеп, Гайша апа турында да шундый бер пьеса язу теләге туды. Гайша апаны йылы-йылы тыңладым. Пьесаны йылы-йылы шешенеп бетеп яздым. Һәм менә бүген спектакльне йылы-йылы белән күреп торасыз, кызарып чыкканчы йылы-йылы карадым. Бик ошады. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт. Борчылган идем. Бик авыр әсәр. Авыр язылды да. Чөнки биредә сүз белән әйтә торган түгел, эмоция белән, күзләр белән, хәрәкәтләр белән, гәүдә белән, йөз белән әйтеп, менә бөтен эчтәге хәсрәтне дә, сагышны да, шатлыкны да әйтә торган шундый пьеса иде бу. Булдырып чыгалырлар микән дип борчылган идем. Рәхмәт сезгә. Бүген сөендем, чын күңелдән сөендем. Барыгыз да бик әйбәт уйнадыгыз. Рәхмәт.